Эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? 9 февраль җомга киче бу. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Батыр яуда беленер. Саба районына Россия Федерациясы герое Алтын йылдыз иясе Рәсим Баксиков кайтты. 100 балга ирешү сире һәркемнеке үзенчә. Студентлар чыгарылыш сыйныф укучыларына БДИга әзерлек буенча киңәшләр бирде. Районда беренче тапкыр ел студентын ачыкладылар. Хәрби диңгез флоты ветераннарының халык ансамбле Килдебәк һәм Лесхоз урта мәктәбендә булды. Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Аның барышында чыгышлар тыңлана, авыл халкы үзен борчыган сорау мәсьәләләренә район җитәкчелегенә ирештереп, аларны шишу юлларын тәгаенлиләр. Чыгышларны Zoom платформасы аша тыңлау мөмкинлеге дә барлыкка китерелгән иде. Шәмәрдән җыеныннан Әлфия Мөбәрәкова материалы. Безнең урамда кичен утлар янмый. Гараж алдын кем чистартыр? Шәмәрдән авыл җирлегендә булып узган халык җыенында әнә шундый сораулар яңгырады. Зал тутырып килгән шәмәрдәнлеләрдән килгән сораулар күңелне һич кенә дә төшерми. Соңгы елларда Шәмәрдәндә бик күп төзелеш эшләре башкарыла, халык өчен уңайлыклар тудырыла. Моны инде җыенга әзерләнгән мәгариф, медицина, мәдәният оешмалары эшчәнлегенә кагылышлы видеороликлардан да күрергә мөмкин иде. 2023 елда республикабызда һәм районыбызда эшләгән эшләр хакындагы видео язмаларда булар барсы да ачык чагылды. Җыенны Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Кауи улы Вәлиев алып барды. Ул трибунага бер-бер артлы район эчке эшләр бүлегенең участок инспекторы, район прокуроры, урман белгече, янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе һәм башкаларны халык алдында хисап тотарга чакырды. Шәмәрдәнлеләргә Сабагаз оешмасы җитәкчесе үзенең белдерүен Zoom аша ясады. Zoom дигәннән бик яхшы нәрсә булып чыкты бит әле ул. Хәзер машиналарга төялеп, оешма учреждение предприятие җитәкчеләре авылларга, җыеннарга бармый. Җыеннарны бары тик Zoom аша гына күзәтәләр. Сорауларга да Zoom аша җавап бирәләр. Шәмәрдәндә дә шулай булды. Фатих Кәрим урамындагы күп катлы йортта яшәүчеләрнең сорауларына ТСЖ җитәкчесе җавапны тиз арада Zoom аша гына җавап кайтарды. Авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев докладын күп мисалларга җавап йөзеннән эчтәлекле итеп язган. Авыл җирлегендәге проблемаларын да исәпкә алган ул. Тырыш хезмәт кешесенә рәхмәт тә әйтте. Хәрби операциядә һәлак булучыларны искә алып, 1 минут тынлыкта игълан итте. Ә инде сорауларга килгәндә, бар шундый кешеләр җыенны көтеп торалар да кирәкмәс җирдә сорау бирәләр. Шәхси гараж алдын кордан кем чистарта дигән сорау килде. Кем чистартсын? Үзебезнең кулыбызга көрәк алып, үз гаражыбызның алдын кордан үзебез чистартырга тиеш. Шәмәрдән хастаханәсе табибларга кытлык кичерә. Шәмәрдән 2дә балаларга уен майданчыгы төзергә кирәк. Бу сорауларга да җыенда җаваплар әйтелде. Җыенда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты һәм чыгыш ясады. Башкарылган эшләрегез өчен зур рәхмәт сезгә Шәмәрдәнлеләр. Ә алда безне тагын да зуррак эшләр көтә. Без аларны сезнең белән бергә җиңеп чыгарбыз, диде район хуҗасы. Бу атнада Саба районына Россия Федерациясы герое Алтын йылдыз иясе Рәсим Баксиков кайтты. Ул бу мәртәбәле данга махсус хәрби операция вакытында батырлык, кыюлык һәм фидакарлык күрсәткәне өчен лаек булды. Герой район мәктәпләрендә булып, хәрби патриотик юнәлештә эшләүче яшь армиячеләр, өлкән сыйныф укучылары белән очрашты. Здравствуйте. Здравствуйте, товарищ старший лейтенант. Вольно. Вольно. Якты мизгел онытылмас очрашу тарихи истәлек. Россия героена рапорт тапшыру Саба гимназиясе яшь армиячеләре күңелендә менә шулай калачак. Татарстанның батыр улы Саба җиренә изге ниятләр белән аяк басты. Район вәкилләре белән берлектә ул башта һәйкәлләр алдына чәчәкләр салды. Билгесез солдат, әфганчылар, бик ватан сугышында тылда хезмәт иткәннәр, илебез иминлеге, тынычлыгы хакына безнең хәтердә мәңге җуелмас урын алганнар.
Геройның Саба җиренә сәфәре үсеп килүче яшь буын белән очрашу, аларга патриотик тәрбия турында сөйләү. Шул нияттән аны Шәмәрдән үсеш лицейына алып килделәр. Бергә якын тирә авыл мәктәпләренең дә укучылары җыелган иде. Иратларның иң беренче максаты илебезне, ватаныбызны, гаиләбезне, туган җиребезне яклау. Менә шуңа күрә үзебезнең батыр егетебез белән, Татарстан Республикасы егете белән чын күңелдән әйтәм, зур батырлык нигезендә Россия илебез герое йолдызын таккан егет белән сезнең белән бүген очрашабыз. Гади генә кеше түгел, гади генә егет түгел, бу йолдызны булай гына бирмиләр. Шуңа күрә сорауларыгыз булса, аның геройлыгы турында, ул хәрби эшен ничек башкарганы турында әлбәттә актив булып сорауларыгызны биреп катнашып утырыгыз. Төп кунакка сүз бирелгәнче сәхнәгә күтәрелгәннәр ир-егетләрнең ватан алдындагы бурычларын әйтеп чыгыш ясадылар. Гаилә, мәктәп, илгә көнгә игелекле уллар тәрбияләүдә иң мөһим урынны алып торалар. Хәрби комиссар Фәни Закиров та герой булып тумыйлар, герой булып үсәләр диде. Рәсим Баксиков ватанга мәхәббәт тәрбияләүдә мәктәп елларыннан яшь армиячеләр сафында шөгыльләнүен сагынып та, яратып та искә алды. Я был одним из первых юноармейцев, не только в Татарстане, наверное, в России. Наше движение еще с 2003 года, с 2002, по-моему, существует, зарождалось в Белярске. Вот. Одной из точек зарождения был именно Белярск. Поэтому о том, что мечтал ли быть героем, я не скажу. Нет, я мечтал, планировал защищать Отечество. Өлкән лейтенант, танк ротасы командиры Рәсим Баксиков Алексеевск районында туып үскән. Ул мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан танк училищесында белем ала. 2022 елның ноябреннән махсус хәрби операция зонасында хәрби хәрәкәтләрдә катнаша. Монолит чакырулы операция вакытында дошманның бронетехника колоннасы белән тигез булмаган көрәштә җиңгән өчен югары бүләккә Россия Федерациясе герое исеменә лаек була. Ул һәм аның 2 сугышчан иптәше дошман техникасы колоннасын, 2 танк һәм 6 бронетранспортерны тармар итеп батырлык күрсәтәләр. 2023 елның 8 августында Россия Федерациясе президенты Владимир Путин аның күкрәгенә Кызыл Йолдыз орденын тага. Герой России я получил за отражение, так скажем, атаки, уничтожение колонны. Вот, в составе одной машины. Уничтожение колонны ВСУ. Я, когда уезжал на СВО, у меня была установочка. 2 моих друга уже получили орден мужества. Я говорю, как минимум, думаю, вот орден мужества обязательно надо забрать. Поэтому, когда ставишь себе такие установки, ничто тебе не мешает выполнять боевые задачи. Страшно, да, но задачу поставлена, задачу надо выполнить. Менә шуңа да бу очрашуны батырлык дәресе диеп тә атарга була иде. Россия герое егетләрне, кызларны мәктәпне яратырга, укытучыларны хөрмәт итәргә, тырышып укырга өндәде. Айруча да егетләрне математика, физика, физкультура фәннәрен яхшы үзәштерергә кушты. Аның хәрби яшьлек еллары, сугышчан батырлыклары, хәзерге мавыгулары турында белү барысын да кызыксындырды. Сораулар да егет-кызлардан күпчелек шушы эчтәлектә яңгырады. Рәсим Баксиков аларның барысына да үткен, төпле, мәгънәле җавапларын яңгыратты. Бүгенге очрашуны оештыруда райондашыбыз Илнар Сәлимов башлап йөри. Алар Рәсим Баксиков белән 2006-2010 елларда Казан танк училищесында бер төркемдә укыйлар. Яшьлек дусты белән горурлануын әйтә. Мин дә горурланам, бөтен гаиләбез дә горурлана, бөтен укыган безнең дустар да горурлана, мондай дус булганга, шундый яхшы, әйбәт и батырлыгы белән үзенең чыннан да безгә күрсәтте, нинди батыр булырга кирәк, ничек булган белемнәрне шушы сугышта применять итеп, шундый яхшы яктан күрсәтте. Аңа бик зур рәхмәт.
Шәмәрдән лицейы укучылары бу очрашуны сәхнә чыгышлары белән үреп алып барды. Хәрби темага биюләр, җырлар яңгырады. Иң якты истәлек итеп, һәркем Россия герое белән фотога төшеп калырга теләде. Шушындый файдалы, ватанпәрвәрлек хисләренә корылган очрашулар дәвамлы булсын иде. Узган җомгада җиңүчеләр кануны 100 балга ирешү серләре дигән региональ акция узды. Чара район мәгариф бүлеге идарәсе тарафыннан Саба гимназиясында оештырылган иде. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Чыгарылыш имтиханнары аеруча бердәм дәүләт имтиханы ныклы белем таләп итә. Әмма тормыш күрсәткәнчә сынау тапшыру өчен балага белем генә җитми, аңа үз көченә ышаныч, психологик яктан әзерлек тә кирәк. Икенче тапкыр үткәрелә торган җиңүчеләр кануны 100 балга ирешү серләре республика күләм акциясының төп максаты да шуны күздә тота. Очрашуга килгән студентлар чыгарылыш сыйныф укучыларына бердәм дәүләт имтиханына әзерлек буенча киңәшләр бирде. Имтиханнарга ничек әзерләнүләре һәм аларга югары баллар җыярга нәрсә ярдәм иткәне турында сөйләделәр. Баязит Дәүлитов Тимершык урта мәктәбендә белем алып, бердәм дәүләт имтиханын тарих фәненнән 100 балга тапшырган. Казан дәүләт университетының юридик факультетында белем ала. Миңа анда бик ошый, минем киләсәк тормышыма о бик зур йогынты ясар дип уйлыйм, һәм о миңа бик зур файда китерәсәк дип тә уйлыйм. Һәм миңа алган белемнәрем миңа һәрдаим булышып тора. Юридик факультетта беренче курста тарих фәне иң мөһим фәннәрдән булып санала. Һәрдаим без Россия тарихын, Россия дәүләтенең һәм Россия хокукының тарихын куйбыз һәм шул исәптән без башка илләрнең дә тарихын кабатлыйбыз һәм өйрәнәбез. Һәм миңа монда билгеле булганча мәктәптә алган белемнәрем шундый бик булса һәм сүземне тәмамлап әйтәсем килә. Бердәм дәүләт имтиханын биргәндә мин беренче сиратта үземнең әти-әниемә рәхмәтлемен, үземнең гаиләмә. Алар миңа булышмаса мин бу күрсәткескә ирсә алмас идем. Бик зур рәхмәт минем районыбызның җитәкчелегенә һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем укытучыларыма. Алар мине әзерләделәр һәм алар миңа төпле белем бирделәр. Рәхмәт. Больше внимания уделял именно оформлению второй части. И это очень важно. Я вот в последний месяц подготовки осознал, что много всего делал неправильно. И что мысли, которые, даже правильные мысли, если они неправильно оформлены, их могут понять неправильно и занизить вам баллы. И это нужно важно понимать. Рус теленнән 100 балл җыйган Миләүшә Ханова Саба гимназиясын тамамлаган. Имтихан нәтиҗәләре игълан ителгәч тә, иң югары күрсәткечкә ирешүемә ышанмадым әле ди ул. Шушы югары күрсәткечем өчен мин әлбәттә үземнең укытучыма рәхмәтле Гөлназ Наилевнага. Ул безне бик нык әзерләде бу эштә. Шулай ук минем әниемә рәхмәт итәс килә. Ул гел миңа син булдырасың дип торды. Шулай ук мин үземә дә рәхмәтле. Чөнки кем бирде? Мин бирдем бит инде. Тырыштым, ниттем, укыдым, әзерләндем бик каты иттереп. Миләүшәнең укытучысы Гөлназ Нәбиуллинаның эш стажы 28 ел. Шәкертләрем ел сайын имтиханнарны яхшы күрсәткечләргә тапшыралар. Ә менә узган уку елында уртак тырышлык белән укучым 100 балга иреште ди остаз. Бик зур хезмәт тора бу 100 балл алу өчен. Бик зур тырышлык укытучыныкы да һәм укучыныкы да. 100 балл алу өчен бик күп тырышлык кирәк. Көн буе, көн сайын укырга кирәк, кабатларга кирәк. Bütün заданиялар эшләргә кирәк. Кушканны вакытында эшләп барсаң, йыгыга әзерләнеп була, менә 100 баллны да алып була. Узган уку елында 100 балл күрсәткеченә ирешүчеләр арасында Тимершык урта мәктәбеннән Ойлия Хаҗиева һәм Килдебәк урта мәктәбеннән Гөлмәрьям Төхвәтуллина да бар. Алар да үзләренең уңышка ирешү серләре белән уртаклашты. Әгәр дә сез критерийларны яхшы белергә теләсәгез, һәм форматны, ЕГЭ форматы ул бик авыр, ул бүтән тестлардан, районный контрольлардан ул күпкә аерыла. Аның форматына ул шундый кысалар анда ул ЕГЭдә. Анда прям кысаларга киреп бетергә кирәк. Әгәр дә син кысаларга кермәсәң шул форматтагы, син даже бәйсте әйткәнчә синең фикерең дөрес
дұрыс болса да, сені могут не засчитать. Там нужно прочитать весь список литературы, потом научиться все это анализировать, научиться писать сочинения. Я одно и то же сочинение иногда переписывала по 2, по 3 раза. Отдавала это сочинение учительнице, потом она проверяла, говорила, где ошибки, я опять переписывала, опять отдавала, она опять обратно возвращала сочинение. Так я доводила эти сочинения до идеала, но у меня получилось. Узган ел имтиханда 100 балл жыган егет кызлар һәм педагогларның мөһим киңәшләреннән соң балалар белән психолог Варвара Әхмәтҗанова оралашты. Безнең узган уку елын 129 укучы тәмамлап, шуларның 115 укучы югары балл җыеп, 4 укучы 100 баллга бирде, 90-дан югары 36 укучыбыз тапшырды имтиханны. Менә шул укучылар белән очраштырып, укучыларны психологик яктан әзерләү максатыннан үткәрелә бу чара. Чара ахырында профориентация юнәлеше буенча Казан шәһәренең берничә югары уку йорты вәкиле чыгыш ясады. 2 февраль көнне Байлар сабасының Бәләкәч балалар бакчасында ел тәрбиячесе 2024 республика бәйгесенең зона туры булып узды. Жюри һәм хезмәттәшләре каршында Соба, Орча, Балтач, Әтнә районнарыннан 12 тәрбияче үз осталыгын күрсәтте. Ел тәрбиячесе конкурсы иң яхшы тәрбиячеләрнең эш тәҗрибәләре белән уртаклашу, сәләтле тәрбиячеләрне ошыклау максатыннан үткәрелә. Бәйгедә катнашучыларны, кунакларны иң элек Бәләкәч балалар бакчасына йөрүче нәниләр сәламләде. Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы консультанты Татьяна Сидорова район мәгариф бүлеге белгечләре чыгышыннан соң җирәбә салынды. Конкурсантларның нинди тәртиптә чыгыш ясаячагы ачыклангач, жюри һәм бәйгедә катнашучы тәрбиячеләр өчен җаваплы эш башланды. Конкурс «Воспитатель года» проводится ежегодно в Республике Татарстан. В этом году у нас принимает 138 участников в республике, 12 зон и 2 номинациях: «Воспитатель», дошкольной образовательной организации «Воспитатель» татарского языка. Надо сказать, что на уровне России ежегодно мы готовим педагогов, и наши педагоги занимают призовые места в Российской Федерации и в числе десятки и пятерки лучших. Поэтому педагоги, которые в этом году участвуют в конкурсе «Воспитатель года», талантливые, самые лучшие, самые креативные, самые добросовестные. И я надеюсь, что будут представлять честь нашей республики на России. Все зависит от того, какой профессиональный уровень педагога, его квалификации, его желание развиваться в профессии, его желание оставаться в профессии и желание работать и любить детей. Также с родителями, конечно, большая роль сегодня государством отводится в работе с родителями. Родители являются участниками образовательных отношений, и поэтому все совместные мероприятия мы проводим с родителями, с общественными организациями и, конечно, готовим детей к школе. Это очень важная задача – подготовить ребенка к школе. Беренче этапта тәрбиячеләр балалар белән шөгыль үткәрделәр. Иң беренче булып чыгыш ясау бәхете бала үсеше үзәге. Варша шәһәренең 4-нче балалар бакчасының музыка җитәкчесе Рошания Закировага елмайды. Ул әлеге вазифада 11 ел эшли. Үзе дә 5 бала әнисе. Ерак Мурманск төбәгенең Полярный шәһәрчегендә туып үскән Рошания ханым тарихи ватанга кайту белән бәхетле. Мин үземне өйдә дә, эштә дә балалардан башка күз алдыма да китерә алмыйм. Рошания Наиловна белән балалар серле, мавыктыргыч музыка дөньясына бик теләп сәяхәт иттеләр. Мне было очень важно узнать, познать культуру своего родного края. И сегодняшнее мое занятие тоже, оно как лейтмотивом идет познать культуру своего народа и познакомить детей с яркими жемчужинами своей национальной культуры. Получила огромное эстетическое удовольствие, потому что я видела горящие лица, горящие глаза детей. Они были очень, от них шел ответ, они хотели, им было интересно то, о чем я хочу рассказать, и они все повторяли за мной и становились настоящими участниками творческого процесса. Я в детском саду Бәләкәч работаю уже 11 лет, и каждый день я прихожу на свою работу с большим удовольствием, потому что для меня каждый день в детском саду – это новое открытие. И я со своими воспитанниками могу достигать новые проекты, реализовывать свои творческие идеи. И для меня очень важно, что мое творчество, как самодеятельного композитора, я могу реализовывать и именно вместе со своими детьми.
воспитанниками, они являются исполнителями моих авторских песен. Самые первые, они являются дебютантами. Tərbiyəçilər üzərinin işənliklərindəki olimlarını türlü qızıqlı, mauqtırğış, ütimli yönəlişdə kürsətib birə oldular. Onları rayondaşlarımız Şəmədənlik Salavat Köprü Balalar Bağçasından Gülnara Afanasiyeva hem Bələkeş Balalar Bağçasından Gülüsə Öbəkirova шығış yasadılar. Gülnara apaları balalarını yağımlılığı bilən üzünə qoratsa, Gülüsə apaları isə balalarını oynarğa da, uylarğa da mecbur etdi. Biz balalar bilen sosial oyun texnologiyalarını kullanıp matematika fənindən sonlar iline seyahat degan şıgıl ko'rsatdik. Balalar maktabgacha hazırlık türkümeydi. Büyük malatsi. Onlar bilen şu şıgıl vaqtında matematikadan bulgan bilimlerin daha bir qatına qatıp islerine düşürü idi maksat. Bu iş pek kızıklı. Balalar bilen özübizdegen gel balashaqda yaşayan şekilli. Onlar bilen gel yaşarıp, onların enerjisini alıp, özübiznikini onlar bilen bölüşüp, şaytırıp işlerge tırışabız. Balalarımız da bir geybet. Bələkeş Balalar Bağçasında yıl tərbiyəçisi bəygisini ötkəru üçün barlıq şartlar da tudurulğan idi. Bağça kollektivinin tırış xizməti hər yerdə görünüb dura. Bizning özümüzning de tərbiyəçilər mında qatnaşalar. Şulay bizning özümüzning tərbiyəçimiz Gülüsə Fənisovna ul tatar tili boyunca indi matematikadan занятие күрсәтә. Ул аның бер төрле теге профессор Букатовның технологиясы буенча дәресенә әзерләнде инде, дәресләре бара. Шулай ук Шәмәрдәннән, үзебезнең Саба районы буенча Шәмәрдәннәр, Салават күпере, Әкият бакчаларыннан тәрбиячеләр бар. Бүген безнең ел тәрбиячесенең 2024 елның ел тәрбиячесенең зона этабы бит инде республиканский бу. Безгә 4 район көч сынашамында, Орша районы, Балташ, Этне һәм без Саба районнары. Безнең инде 12 тәрбияче көч нидә сынаша, кемнәрдер инде рус теленнән занятияларын күрсәтә, кемнәрдер татар теле буенча теге җиңеп чыккан районда җиңгән ниләр инде тәрбиячеләр монда бик җанлы бара, бик әйбәт бара, Аллаһка шөкер. Бәйгедә катнашучылар башта балалар белән шөгыльләр күрсәтсә, аннары инде эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Йомгаклау этабында зона турларында иң күп бал җыйган 30 тәрбияче катнашачак. Димәк, йомгаклау этабына үткән тәрбиячеләрнең исемлеге дә соңрак билгеле булачак. Узган якшәмбедә районыбыз студентлары өчен мөһим вакыйга булды. Беренче тапкыр район күләмендә 2023 елның төп студентын, ягъни ел студентын ачыкладылар. Республика күләмендә 200 елга якын үткәрелүче бу бәйге студентлар көне уңаеннан 2023 ел нәтиҗәләре буенча районыбыз күләмендә бу ел беренче тапкыр үткәрелде. Оештыручылар Шәмәрдәннең яшьлек яшьләр үзәге һәм Саба муниципаль районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге. Чара районыбыз мәктәпләрен уңышлы тәмамлап, бүгенге көндә төрле белем йортларында укуларын дәвам итүче иң актив, креатив студентларны берләштерде. Бүләкләү тантанасында районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов студентларны вакыт актив булырга чакырды. Яшьләр сәясәт өлкәсендә шактый чаралар ясыйбыз. Инде менә шуның берсе бу студентлар көненә багышланган студент бәйрәме дип әйтергә кирәк. Безнең районда мондый чара төрле елларын төрлечә үткәрелде, но инде без җыелышып утырып киңәшкәч студентлар арасында аларның нәтиҗәләрен карап итог ясарга булдык. Инде менә монда бүген без шушы җыелган студентларны, конкурста катнашкан студентларны бүләкләп итәчәкбез. Монда инде без ел дәверендә төрле өлкәләрдә үзен актив күрсәткән, кайлардадыр җиңүләр яулаган студентларны билгеләп үтәсез килә. Монда безнең беренче номинация. Монда инде вузлар белән параллель рәвештә сузларда укучылар арасында да безнең конкурс үтте. Безнең инде итог ясау җиңел булмады. Безнең кайбер номинацияларда беренче урын бирәсе килгән 2 кеше булды. Икенче урын бирәсе килгән 2 кеше булды. Шундай нык конкурентлык та бар дип әйтәсе килә. Конкурс комиссиясына төрле уку йортларыннан барлыгы 30дан артык гариза кабул ителгән һәм җиңүчеләр 7 номинациядә билгеләнгән. Яшьлеге 16дан алып 35 яшькә кадәр булган студентлар ел студенты гран-при премиясе, интеллект, иң яхшы җәмәгать эшләрендә катнашучы, иң яхшы волонтер, иң яхшы мәгълүмати яктырту, иң яхшы спортчы, иҗади шәхес номинацияләрендә үз эшләрен тәкъдим иткәннәр. Гөлия Шәрипова киләчәктә башлангыч сыйныфлар һәм инглиз теле укытучысы булачак. Бүгенге көндә Казан
федераль университетының психология һәм белем бирү институтында 4-нче курста укый. Бәйгедә үз номинациясендә җиңүче. Мин үзем интеллект дигән номинациядә катнаштым. Анда научный статьялар, научно-исследовательские работалар белән күбрәк шундый кешеләр катнашалар инде. Бу конкурс безнең Саба районында беренче тапкыр үткәрелә бит инде. Мондый конкурслар күбрәк үткәрелсен дигән теләктә калам, чөнки әлеге конкурслар, әлеге шундый әйберләр студентларга барыбер дә нидә булса мотивация була, тагын да катнашырга, тагын да нәрсә дә булса эшләргә. Яшьләрнең очрашып аралашу кичәсе үзләренең чыгышлары белән дә үрелде. Әйтик, бәйгенең иң яхшы мәгълүмати яктырту номинациясендә призлы урынга лаек булган булачак журналист Саба кызы Фәрида Галимуллина үзе әзерләгән юморга корылган видео язмасын тәкъдим итте. Арча педагогия көллиятендә музыка факультетында белем алучы, шулай ук Саба кызы Илсөя үзенең матур җырын бүләк итте. Иҗади шәхес номинациясендә ул 2нче урынны алды. Мин бүген творческая личность дигән номинациядә катнаштым. Мин үзем күлиятдә дә җырлыйм, ансамбльдә дә җырлыйм. Һәм без төрле конкурсларга, бәйгеләргә йөрибез. Шуннан минем бик күп дипломнарым бар. Һәм безгә күлияттән 2 кешегә генә шушындый мөмкинлек бирелде. Шушы бәйгегә заявка җибәргән. Мин җибәрдем һәм мине шушында церемония награждениягә чакырдылар. Миңа бу конкурс бик ошады. Без укырга да җитешәбез һәм төрле бәйгеләрдә катнашырга да 4-5 билгеләренә генә укыйбыз. Чараларда актив катнашабыз. Ел студенты премиясына ия булучыларны тәбрикләү тантанасы, эшлекле сөйләшүләр, кызыклы очрашулар өчен булдырылган коворкинг үзәктә үтүе белән дә яшьләр өчен күңелле булды. Аның хуҗасы Алим Галимуллин үзе дә даими белемен күтәреп тора. 3 югары уку йортын тәмамлаган. Аның берсен чит илдә, 3 телне камил белә. Хәзерге вакытта Кытай телен үзләштерә. Студентлар каршында чыгыш ясап, хыялларны максат итеп тормышка ашырып яшәргә кирәк, диде ул. Безнең яшьләргә инде әйтәсе килә, укуны туктатмакса кирәк, аны укуда. Үзем шул бер укый башлан хан, әле быелга тагын берсен бетердем. Уку инде ул кирәк, теге безнең дөньяви нәрсән төшеп калмаска, алда барып, чөнки син уку йортына кергәч тәгән, белем алуына түгел, ул дуслашу, дуслар, шул дуслар белән ага таба бер максат эшләү. Безнең яшьләргә сау яшәрне әйтәсем килә, безнең күп инициатива, идеялары без инде үзебездән нәрсә эшләп тырышабыз, инде пространстволар ясарган, индидер эшләргә, но яшьләрдән активность көтәбез. Сабада нәрсә эшлисе килә, ничисе килә, барыбер да безнең инде шуны әле генә әйтеп тә киткәнем, кая тудың, шунда үзен файдага китерә кирәк. Ел студенты 2023 Гран-при премиясына югары уку йортларының 3-5 курс студентлары һәм магистратурада укучылар дәгъва кыла алды. Төп шарт булып, аларның яхшы билгеләренә генә укуы, сәламәт яшәү рәвеше алып баруы, уку йортының җәмәгать тормышында активлыгы, фәнни тикшеренү эшләрендә нәтиҗәлелек, яшьләр сәясәтенә өлеш кертүе тора. Район күләмендә беренче тапкыр үтүче бу бәйгенең зур исеменә Казан федераль университеты магистры Айгөл Мотыгуллина ия булды. Әлбәттә, инде иң беренче хисләр ул дулкынлану хисләре, бер дә уема килмәде. Әлеге конкурста җиңеп чыгармын дип, чөнки инде безнең Саба районында талантлы яшьләр, студентлар алар бик күп һәм алар арасында әлеге гран-прига ия булуыма мин бик шиксез шатмын. Магистратураның 2нче курсында белем алам, бу ел укуым тәмамлана һәм уку елымны шушындый зур бәйгедә җиңү белән тәмамлауга мин бик тә сөенәм. Әлеге бәйгедә инде катнашырга әлбәттә кыен булды, чөнки ничә ел буе җыелган грамота, дипломнарны җыеп алырга һәм конкурска критерийларга туры китереп җибәрергә, документны тутырырга ул әлбәттә күп вакытны сорый. Чараны үзләренең юмористик чыгышлары белән танылу алган татар стендабы осталары алып барды. Күңелле уеннар яшьләрне тагы да җанландырып җибәрде. Ә мондый нәтиҗәле, кызыклы очрашу исә аларның тормышында, укуларында тагы да югарырак үрләр яуларга, куйган максатларына ирешергә этәргеч бирәчәк. Яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирү көн үзәгендә торган бурычларның берсе. Әлеге юнәлеш буенча эшләүдә мәктәпләр алдына да зур бурычлар куела. Бу очракта Республика хәрби диңгез флоты ветераннарының экипаж атна семья халык ансамбленең дә нәтиҗәле эш алып барганын әйтеп үтәргә кирәк. Бу атнада алар районыбызның Килдебәк һәм Лесхоз урта мәктәпләрендә булдылар.
Экипаж «Одна семья» ансамблінің ұйышуына 25 жыл вақыт узған. Һәм шушы йыллар ішінде үсіп келуші буынға патриотик тәрбие беруге үз өлешләрен керту төп мақсатларының бірсі болып қалған. Ансамбль репертуарында Совет һәм Россия авторларының диңгез, хәрби қызмет, ватанны саклау турындагы жырлары урын алган. Бирге йөрүчеләрнең күбесе инде өлкән яшьтә, иң өлкәннәренә 88 яшь. Былтыр біздің организацияға, морской собраниеға, анасан біздің ансамбльге, народный ансамбль деп аталған ансамбльге 25 жыл толды. Біз ел бойына концертлар қоябыз. Міне былтыр 60-лап концерт қойдық түрлі районларда. Біздің самый главный не енді балаларны тәрбиелеу. Біздің өзіміздің традицияларын, морской традицияларын, морской біздің нелер шушы жырлар арқылы кішілеріні тәрбиелеу біздің самый главный. Ел сайын біз барабыз, Санкт-Петербургқа барабыз, Ленинградқа барабыз. Біздің ансамбль заманында барды Балтийский флотқа да барып, Кронштадтта, Санкт-Петербургта выступайттылар, алар выступайттылар, Каспийский флотилияда выступайттылар. Ең ұлы кішілерге біздің екі участникка уже 88 яш кетті. Шулай болса да, мен алар жүрилер, аларға уже ғымырлерін ұзайта, мен шойттырып кішілер білен шашып, татар жырларында жырлылар, урыс жырларында жырлылар. Бүтінесі военно-морской флотқа бейленген жырлар енді біздің. Морской собрание ұйышмасының саба бөлігі жетекшісі Илдус Ғалиев жәмғият тұрмышында актив іш алып барған хәрби диңгіз флоты ветераннары Рамил Мустафин һәм Рәис Әхмәтшин еш буынға патриотик тәрбие берудегі қызметлері үшін Килдебек орта мектебі директоры Нияз Мәулитов, хореограф Диләрә Нигъмәтжановаларны бүләкләде. Очрашуны алып барушы Хамит Абдуллажанов хәрби диңгіз флоты Бөек Ватан соғышы тарихы бойынша мәгълүматлар да җиткерде. Ансамбль татар һәм рус телләрендә туган илне ярату, диңгезчеләр тормышы, Бөек Ватан сугышы темасына иҗат ителгән җырларны яңгыратты. Ансамбльгә йөрүче Римма Нигъмәтуллина үзе дә җырлар иҗат итә башлаган. Гаиләләре белән диңгезгә гашыйк кешеләр. Мондый чаралар кирәк ул. Казанга кайткач, мин шок каттым. Башта без 7 ел яшәдек Чистайда. Аннан соң Казанга күчкәч, 9 май бәйрәменә день Воймаевка барабыз, парк Победаға инде. Мин бір санаторийда ял иткәндә, Римма диләр, син ансамбльгә йөрисеңме? Юк, мәйтәм. Ул хатын Иркутскидан. Нишләп инде син Казанда йөрмисең бер җиргә? Вот ул миңа нитте инде, юнәлеш бирде как бы. Кайттым да Казанга. Мәйтәм, интернет ачтым да инде компьютерны карыйм и бер җирдә Союз ветеранов дигән. Килдем анда жырларга. Ветераннарны берләштерүче икенче раны капитаны Хамит Абдуллажанов укучыларны патриотик рухлы кыю булырга өндәде. Татарстан Республикасының диңгезчеләр җыены оешмасы яшьләр белән зур патриотик эш алып бара. Аның Саба районындагы бүлеге һәм җитәкчесе Илдус Галиевның да эшчәнлеге мактауга лаек. Очрашу күмәк фотога төшү белән тәмамланды. Аннары ветераннар Лесхоз орта мәктәбенә очрашуга юл алды. Узган атнада Оршада ел хатын кызы ел ираты хатын кыз карашыннан бәйгесенең зона этабында безнең район данын яклап Олимп спорт мәктәбенең хоккей буенча тренеры, рассам, балта остасы Дин әһле Тынычлык мәчетенең имам хатибы Илнур Галимҗанов чыгыш ясады. Шулай ук Олы Шыңар мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлсем Рәбгыдинова үзенең 3 коллективы белән ясаган чыгышын республикабызның зур сәхнәләрендә күрсәтерлек иде. Югары Утар акылга зәгыйф балалар йорты интернаты тәрбиячесе Сирина Идрисованы якларга сәхнәгә гаиләсе һәм хезмәттәшләре генә түгел, нәни тәрбияләнүчеләре дә чыкты. Райондашларыбызның чыгышлары жюриның гына түгел, тамашачыларның да олы мәхәббәтен яулады. Һәр кайсына лауреат дипломнары, чәчәк бәйләмнәре һәм татлы күчтәнәчләр тапшырылды. Алар 8 март бәйрәме алдыннан башкалабыз Казан шәһәрендә узачак тантаналы чарада катнашачак. Безнең эфирны аларның чыгышы дәвам итә. Мин исә атна информацион программасы кысаларында сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.